эфирибизге һәр даим килеп тора һәм Мәгариф идарәсе тарафыннан билим бирү оешмаларына бу хатлар барысы да вакытында җибәрелеп кала. Әйтәсе килә, саклану чараларын оештыру буенча мәгариф оешмаларына таләпләр катылый. Аның инде берсе иртәнге фильтр үткәрү. Без ата-аналарны, балалар бакчаларына һәм мәктәпләргә кертмибез. Шулай ук инде бик күп аңлату эшләре алып барабыз. Шуның нәтиҗәсе буларак дип тә әйтәсе килә инде, безнең авыру балалар, әгәр әти-әниләр белән дә сөйләштек, андый авыру билгеләре беленә икән, температура була икән, балалар мәктәпкә иртән килмиләр. Без көндә авыру балалар, укытучылар, техперсонал буенча информацияны көндә сәгать 9-га җыябыз. Бүгенге менә 27-сенә җыйган мәгълүмат буенча безнең наша ОРВИ, ОРЗ билгеләре булган 160 бала, 38 укытучы, 11 техперсонал бүген безнең эшкә чыкмадылар. Һәм инде шулай ук билим бирү процессында мәктәптә безнең төрле саклану чаралары үткәрелә. Укытучылар инде безнең таләп буенча алар маскада булырга тиеш, ансы инде мәктәпләргә безнең җибәрелгән. Тиешенчә ул таләп үтәлергә тиеш инде. Шулай ата-аналар үзләре дә балаларына антисептиклар, маскалар биреп җибәрәләр. Ләкин инде игътибар итәсе килә, шуңа да бу антисептиклар белән балалар куллансыннар иде. Монысы инде безнең класс җитәкчеләре тарафыннан контрольгә алынырга тиеш. Шулай ук тагын бер таләп, ул мәктәптә массовый чаралар, бөтен мәктәп коллективын туплап, андый чаралар үткәрергә ярамый. Үткәрелгән чорда да безнең ул бер класс эчендә генә үткәрергә мөмкин. Шулай ук безнең хәзер бит инде соңгы атна, уку атнасы 2-сеннән алып 8-нә кадәр, ноябрьгә кадәр безнең каникуллар. Шулай ук каникуллар чорында балаларның ялын оештыру каралган. 16 мәктәптә безнең мәктәп яны лагерьләре ачылу планлаштырыла. Лагерьнең эшчәнлеге шулай ук куелган аерым таләпләре бар. Шул таләпләр үтәлгән очракта ачыла һәм инде балалар саны буенча да таләпләр куелган. Без бу мәктәп яны лагерьларында балалар безнең каникул вакытында контрольсез калырга тиеш түгел. Шуңа күрә инде бу лагерьларга безнең авыр гаиләдә тәрбияләнүче балалар, шулай ук әти-әниләре көне буе эштә булган, мәсәлән, хуҗалыкта булган ата-аналарның балалары шушы мәктәп яны лагерьларында ял итәчәкләр.